Урмайны bu яктагы татар авыллары, гомумән Чуашстандагы татар авылларының мәдәни үзәге дип атап йөртәләр һәм бу инде билгеле бөтен якка танылган бренд дип әйтик инде. Урмай моңы мәсәлән инде хәзер уздырылмаса да ул инде фестивальләр шушында барлыкка килгән чаралар. Ничек килеп чыкты ул? Ни өчен нәкъ менә Урмай мәдәни үзәк булып китте? Ну, һәр хәрәкәтне инде шәхесләр эшләп, аерым кешеләр эшли бит инде моны. Мен үзем 80-нче елны беренче тапкыр Урмай мәдәният йортына вакытлыча эшкә килгән идем. Мин үзем белән башлап агрономга укыдым. Авыллар бит зур безнең җирдә эш юк. Мин ашлай вакытлы гына агроном булганчак мәдәният йортында эшләп тор дип алганнар иде. Шулай мин 40 еллап шунда баттым. Ул минем өчен сазлык булмады. Үзенә күрә бер шундый рәхәтләнеп кемгәдер хобби бит инде җыр биюләрендә. Минем өчен ул гомеремнең шундый иҗади шу вакытта ипим дә шул булды. Анасын дәртләнеп эшләгән бер эш булды. Мин шу вакытта инде аны беренче тапкыр эшне җанландырыр өчен ниндидер кешедә булмаган хәрәкәт кирәк. Мен ул хәрәкәтне күрдем, шунда ул вакытта бит инде безнең шундый заманда монда бездә тыйынбы юк, телевизорларда күрсәтми ул вакытта инде халыкның бар иде шундый теләк. Үзенә җырга монга сусаган, бирәк тә инде латиноамериканский, европейский ритмнар кирәк инде. Аны биткән шу татар эстрадасы инде, татар. Ул бездә юк. Шуңа күрә инде мин яшьләрдә теләк бар. Шуңа күрә инде без башладык Урмайда эшли башладык. Үзебезнең тирәдәгенә шул айрым җырчыларын җыеп, Урмай моңы дигән татар эстрада фестивалендә. Менә шулай без аны үткәрә без халыкара дәрәҗәсенә җиттек. Һәм ул 25 ел үткәрсәң, карыйбыз, сизәбез. Бүген бөтен дөньяда татар моңы, татар эстрадасы таралган. Шуңа күрә әкрәтеңне biz аны Матойды yaptık da anı oradan başkan izlerge bulduk. Başkası şulun da anın çıktı. Kıtlık gevesince estradaga tügel halkımızın autentikasına kıtlık başlandı bit. Anın folkloruna, anın ritimleri ilklerine bizim şunday gereksini tudu. Şuna göre Urmay mığınasın biz Urmay İzeli'de isimli yana şunday халыкара статусындагы өзүнүн фестивалын давам еттик. Бу инде мында татарлар да, тәрки халыклар фестивалы болду. Мында Саха-Якут та катнаша, Башкорт та, Чуваш та, өзүн гомер буе тәрки халыклар бергә яшәгән. Шуңа күрә безнең гомуми шундый җыр биюләребез күп булса да, һәр халыкның үзенең матурлыгы бар. Менә шуларны бергә җыеп, без аны уже 7 ел үткәрдек. Hem şunday Urmay bizne göre diniye nezareti bilen birlikten nasıl bilgili mine yana halık derrev dinge kildi kübreğinde yanadan kayıttı diye demin şunday münacetlerge şunday neşitlerge şunday gereksiyon tutu. Şuna göre biz uylap çıkarttık. Dağın şunday biz hani art methiye Allah'a Teala'ya zikir etü, azan etüler şunday münacetler, neşitler festivali. Anadan da desteğe yıllap şu urmacılığı görevimiz. Mine şulay hakikaten urmacılığı üzerine göre ol medeni şunday üzeke evrildi. Bilgili ol
Bugün Urmay bütün Respublikadagi tatar avullarına o üzerine göre şimdi metodik üzek bulup, yani şimdi festivaller, jırlar üzeki bulup sanala da hem üzerine işli. Bunda bir anlardan başka daha şu Urmay yerliginde türlü seminer, praktikumlar ötkərəbіз. Anda bitinde nəsə də işlərsin, başlap yerli xalqını şol yeredəyə gerek, şol milli oyun krallarına Nergare yok idi bitindi. Halk nasıl oynaydı garmında bitti. Birincisinde bizim yerlikte Tatar dumbrasında oynuyorlar, Güreylerde oynuyorlar, barabanlarda oynuyorlar. Barabanны Tatarnыкка дип кертеп җибәрү Урмайда башланды миңа калса. Мен калса мин дә шулай дип уйлыйм. Бит без Татар гомер дәүләтле халык булган. Devletli halkta niçin ol baraban bulmasın. Başta ben anı kıstasıbeteler çuvaşlar şekilde marilar şekilde baraban diyeyim. Gömen aganda bizde bir Urmayda kübüsü tüzüçüler yaşayan. Tüzüçü. Bu Allah'ın tep şimdi eşi küperde küperler yasaganlar. Emine küperler yasaganda anda bir in ağırı sıvay suyu. Sıvay suyu için o bilgili bizim yerli bizim müşterilerimiz tüzüçülerimiz barabanını kullananlar. Mine baraban soğup yine dert birgenler. Mine ulyakı da var. Anlas min isimde gömüyorganda Suğuşa kadar avuldan şimdi tuylarda, skripkada, barabanını da kullananlar, talyankada kullananlar, güreği, bizden Kur'an'ı, bizden halk güreğiydi. Elde ol, bırıngı güreyler bize sağlanıp gele. Күбесенчә ниндидер очракка, ниндидер вакыйгага атап язылган җырлар булып чыгамы инде ул? Аны biz gömen alay gidip etelmiyoruz endi. Biz gabitinde ol tigi ağızdan işitip girgen ul jırlarını anı biz tigi elik kaysı vakta kullanğını etelmiyoruz anı. Mene küpküne bizim tigi Mordoviyaklarında tigi halk arasında halk jırçısı bularak endi mi tigi Abdullah Krotov bulgandı. Ul anın şunday küpkürlü anın jırlaw mümkinlikleri elik bitinde klub içerisinde bulmagan, usu bulmagan. Olanı küpere jırlagan hallar üzü ol tigi balık sukur bulgan. Hem tamak tuyları için belki indi şunday. Poyezdlarda jırlagan ol. Anan tuylarda şunday telli meclislerde jırlagan. İң mühimi ol taba bilgen. Bırıngı jırlarının kaderini bilgen. Ona biz tigi Altın Orda'dan kelgen şunday üzünçelikli jırlarını niçikte üzünün anın saklay algan hem şunu halkka bire algan. O gajep evir. Нәк ул тапты дигән җырны кайсысы сезнең репертуарда? Әйтер идем басым ясап, Сүгән яр дигән, ул да ләмберә мишәһләрен җыры. Анда инде билгеле bizim Tatar halkının müşahitlerinde, başkalarında bütün мәгънәсе бит анда мәхәббәт җыры. Мәхәббәт, туган иленә мәхәббәт, сөйгән ярына мәхәббәт инде ул. Гомумән алганда милләтенә, тормышка шундай инде. Алар инде төрле формада, бәлки ул мәҗәл формасында булгандыр, бәлки башка телдә булгандыр. Менә шуңа күрә bu Sügən yarda da мәхәббәт аны чагыштыру. İki çaşka, birisinde şeker, birisinde bal. Etiyim şeker bulsa, eniyim bal bulsa, Sügən yarım benim Allah'tan da tatlar diyen şekilde. Gacayip şimdi motor filosofiydi, şimdi motor jöründü. Bu jörünü jırlaganda benim sizden çıktım, kuşlar şöyle yeter. Anda başka energetika. Kasten çıkan bizim de simisete kalasın. Buna küsüleyince kalıgan tırnap karasın.
şekerden tatlısı geliyor. Etim şeker bulsa heniyem bal. Bal şekerden tatlısı geliyor. Kar yurmanlarının ortasında tukaranlar gılayasın. Kargani kadem kargalmayman. Yar seyimin setırmaydan yasın. Kargani kadem kargalmayman. Yar seyimin setırmaydan yasın. Yar seyimin setırmaydan yasın. Алға таба қойсы программаны эшләргә уйлыйсыз. Тагын кайдан җыеп була инде хәзер? Инде 40 ел буе җыйганнан соң. Ул үзенә үзе килеп чыга шундай әйберләр. Теге ул кайсы вакытта кешеләр үзләре предлагать итәләр. Мен шуны уйлап карасам нәрсә икән дип шундый кешеләр. Ул һәрбер җирдә үзенең шундый кешеләр бар теге. Шул эш белән эшләүчеләр. Без тарих эзләп җөргән шикелле. Да. Алар бик сирәк. Кайсы вакытта шундыйларны табып була теге. Анасың әле эзләнеп бетмәгән үзебезнең җирлектә дә күп бит әйберләр. Просто аны теге аны кыйммәтен сизмиләр күбесе. Бар, ләкин белмиләр. Да. Мына шул не бию, иске биюгә, да. Мына все просто кажется. Аны бит кемдән белгән иш кыйммәтен. Шулай ук бик үзенчәлекләрнең яңгырашы мөнәҗәткә дә ошаган кебек, бигрәк тә инде думбра белән уйнагач кайдан килеп чыкты бу номер дип әйтик инде бу очракта думбра белән бу җырны бергә кушу кем башкара аны, кайдан килде ул менә шушы башкару үзенчәлеге дип әйтим инде. Без гомумән алганда бирыңгылыкны эзлибез. Кызганычка каршы безнең күп кенә мына безнең буын, бездән илгәре буын, алар тәрбияләнгән баянга, гармунга, аның бөтен ритмлары башка. Илгәрек алтын урда бакшында ул инструментлар безнең халкыбызда булмаган. Булган нәрсә булганда безнең думбра билгеле булган, гүрәй булган. Аннан соңрагында теге кубыз булган бит инде шундый. Кулкубызлар булган. Менә шуңа күрә эзләнә безгә үзебезнең бирыңгы теге шундый мыңнарның тавышы кирәк булган күрәбез. Аны кем бирә? Димәк, аны думбра бирәләр. Шуңа күрә думбраны эзли башладык. Бүгенге көндә татар думбрасына кыттык. Аның дәүләт күләмендә дә айрым ясаучыларда юк диярлек. Бер Алла биргән безгә теге Геннадий абый Макаров шул татар думбрасы эсендә эшли. Без анардан 2 шул думбра сатып алдык. Аны думбраны сатып алган түгел, аны мөнибилчесе дә кирәк. Безнең бәхеткә, безнең консерваториядә шул Геннадий абый укыткан кафедрада этник бүлегендә безнең Разилә Сейнеева укый. Ул башлап Чабаксар музыка училищесын бетерде. Хәзер консерваториядә. Ул безнең Мишар ансамблесенең солисткасы. Менә шуны китереп, biz үзгә яңа аваз эзләдек. Думбра авазы. Думбра авазы аны бөтен җиргә дә салу авыррак. Аны салсаң да һәр вакытта безнең теге мыйларыбыз, безнең күңелләребез тиз генә кабул итми. Безнең тәрбиябез юк аңа. Шуңа күрә инде biz bundan kübrek münəccət formasındakı icralarını saydık. Ак Қалфак bilgili sizlərsə ol münəccət stilində yazılған şunday birinci icraların birisi. Менә без хәзер izlənəbiz. Ilki Мишәр icraların şul sügən yerini alıyıq. Dumbraga salsan
Ana bul da indir anda başka hisler diye dalalık busunmanlar şimdi başka yüzüne göre tağında motorluk barlığa geliyor mümkün. Яшьләр күп менә яра балалар уйнады Курайда. Аннан соң шул ук Илнар, Илдус, Рәзилә, алар бит инде яшь буын. Алар сездә тәрбияләнгән дип аңлыйм инде һәм монда кире әйләнеп кайтканнар. Аларга нинди максат куясыз, нинди өмет баглыйсыз бу кешеләргә? Мен 80 елны эшли башлагайым, 40 ел вакыт үтте. Шу куйган максатны ул үзаңмы, үзаңсызмы? Менә шу 40 ел дәврендә миңа килгән балалар тәрбияләнде. Шул Илдуска, ул миңа Илдус Шайдуллин, бин Татарстанның атказан артисты, 9 yaşında килгән иде. Ул үсте бүгенге артист дәрәҗәсенә. Ул үзе бүген балаларны укыта, балаларын тәрбияли. Аның укытучылары инде менә Илнар Хисамов безнең сөйгән ярына бик үзенчә җырлый. Ул башлап безнең музыка мәктәбен укыды бездәге. Аннан соң Казанда Мәдәният институтын бетерде, ул да әйләнеп кайтты. Аннан соң быел музыка Чабаксарның музыка факультетын бетерүче Азат Фасхутдинов кайтты. Быел яшь малайыбыз кирде Чабаксарның музыка училищесына. Ул беләсезме, бездә бит гомумән бит яшьләр авылдан бик озакка китмиләр. Менә демография белән алсаң, быел авылда безнең 80 бала туды. Мәктәпне бетерде, 36 бала бетерде. Но аларның 36 баланың 36-сы да диярлек Чабаксарга, Мәскәүгә, Казанга югары курсларына китәләр. Но алар 5-6 елдан шуның 100%-ның 70%-ы авылга кире кайта. Авыл безнең халыкның монда вирус. Яракка китеп эшләсәң дә, эшләп кайган китсәң дә, кире әйләнеп кайтып, менә шунда тамырларны дәвам итү. Мондай хәл беркайда юк. Безнең Тукай, Урмай, Шыгышнан, Чувашстан татар авылларында, мишәрләрдә. Ул канга сиңгән. Үзеңдә патша булып яшәү. Рәхәтләнеп яшәү. Ул безнең кеше тарыга, бездә эш юк, усы юк, бусы юк. Безнекеләргә каннарына сиңгән юктан бар итеп, дәртләнеп булса да, үзеңдә шул рәхәтләнеп яшәү. Менә шуңа күрә дә безнең яшьләребез кытлык юк яшьләргә. Алар төрле жанрлар, төрле сфераларда эшлиләр. Шулай мәдәният өлкәсендә рәхәтләнеп үскәннәрен күрәләр. Biz сөйләшкән вакытта мишәрләр дип тә әйтәбез, мишәр халкы дип тә әйтәбез, мишәр татарлары дип тә әйтәбез. Һәм инде башка төбәкләрне дә менә сез йөреп чыккан кеше, шул ук Чиләбе яклары, шул ук Нижгар яклары. Анда яшәүчеләр үзләрен кем дип тоялар, кем дип әйтәләр. Ул менә мишәр белән татар бит инде ул ничектер икесен бер тигез куеп, аерым халык дип әйтеп булмый торгандыр бит инде. Бу сорау бик актуаль бүгенге җанисәп алу өчен гомер барышында илгәре менә бу бездәге халык мишәрләр үзләрен мишәр дип аны ассызыкламыйлар иде.
Bütünüzün oyunda Tatar деген söz. Biz Tatarlar sizde yok. Tatar mişerleri. Şulay da üzerinin tigi ayrım tigi şimdi mişerliklerin bilip yaşıyorlar bizimkiler. Hem anı bilen maktanalar da. No nigizi bütünüzü anbizlerin Tatar etip hissederler. Çit tübeklerde de şunu duyasınız mı siz? Mesela Penza yaklarında, Perim yaklarında. Birincisinde biz bir aralık bir şeyiz. Biz ne tigi bütün dünya Tatar Kongresi yüklerken bütün şaralarda bulay da biz berbezge barıp jeriyiz. Biz ana size bir kimde min bilese, min o güz aldığında, min dostlarım alında, tanışlarım alında bir kimde yüzlerin mişerlerden ayrı millet edip yasıyız diye üç kişinin işkenliği yok. Şunu aytasım ki bizim bir Kerben Miras degan proyekt bu yıl 4-cü yıl işli. Şul proyektni biz anın kısalarında juda şu mişerlerinin Çilebi mişer bulsun, Çüperel'inki bulsun, Mişgaryaklar bulsun, hem başka yaklar, yüzümüzdekilerini, Çuvaşistan'daki jırlarını bir gez uyup toplap, o anda fenni negizlerden de ol, bulay negizlerden de şu an uyup bir zor itip, matur itip program işledik. Mene şunu gördüler, o hazır bütün o proyekt Kazanda bulup kattı filarmoniyada, anda biz küçettik Kazandagi etnograflarga, fenni kişilerge, bulay halkka indi, anı bir yarattılar. Hemen şu zor bizim dereceli işimizni biz hazır küçettiğimiz Çuvaşistan'dagi bütün Tatar avullarına, şehirlerine, uyguna az, Sigavuz Güçlü Tatarstan'a, Tüben Novgorod, Mişgaryaklarına, Ulyan ülkesine, Mari ülkesine, andan gideriz Başkırtıstan'ın Tuymazı, Ufak'a, andan Allah bilse yollar bizden Volgograd'a, anda bizim Tatarlar bir kübit. Allah varsa Kürüge deyiş, Bölüge deyiş. Andan biz yoluna devam ederiz. Balkar yaklarında yanında yaşıyoruz kardeşlerimizge hem Ağustos ayında Kırım'daki bizim kardeşlerimizge, Tatarlarımızga hazine buları, bu sizin bu ıntılgan ayver,
деп күрсәтеп, социаль проектінде, шундай ылы яшьләрне күрсәтеп, бергә шундай зур итеп, матур итеп күрсәтергә исәбебез. Моны инде бөтен дөнья татар конгрессы үзе күреп булбайтны, халык күрсен дип, объекттан җан исәп ал, шундый дигән алда зур эш көтә бит. Барсында уй фикер үзебезнең милләтебезне, татарыбызны зур итеп, көчле итеп күрсәтергә. Бит ничек тә булса, сезнең мен теләгем татарларны ахыр заманга кадәр җиткезеп, шундый көчле итеп, матур итеп күрсәтәсе иде. Моңа мин ышанам, ник дигәндә татарлар дәртле халык. Дәрте барда ди, аның җиңеше булса, Алла бирсә. Әле безгә, без татарларның артыннан үзебезгә түгел, башка милләтләр дә иярер, Алла бирсә. Шуңа күрә алга